Башкалабызның Сәйдәш мәдәният йортында һөнәри белем бирү оешмалары укучыларының «Достижение года» ел казанышы 4-нче республика конкурсын бүләкләү тантанасы узды. Быел 17 номинациядә җиңүчеләр игълан ителде. Тантанадан безнең репортаж. Иң истәлекле мизгелләрнең берсе бүләкләү тантанасы. Катнашучылар әлеге көнне бик көтеп алдылар. Хәзер төрледән-төрле матур күлмәк, кәштем шалбар кигән кызлар-егетләр сәхнәгә чыгарга бик дулкынлана. Әлеге конкурс 2016 елдан бирле үткәрелә. Барысы 4 этаптан тора. Һәр этап саен яңа биремләр бирелә. Иң тырыш үз өлкәсендә белгеч булган катнашучы әлеге конкурста куелган кыенлыкларны җиңеп чыга. Беренче этапка 437 заявка кабул ителә. Бүләкләү тантанасына 62 катнашучы чакырыла һәм алар лауреат исеменә ия була. Бүгенге елда мин беренче тапкыр һәм бу ел инде бер нәрсәдә җиңмәсәм, мин икенче елга тырышып күбрәк белемнәр алып, яңа баштан монда җиңәргә дип киләчәкмен. Конкурсның төп максаты студентлар арасыннан яңа талантлар табу, тәҗрибә һәм яңа идеялар туплау. Конкурс 17 төргә бүленгән номинациялар буенча үткәрелде. Ел журналисты, ел һөнәрчесе, иҗади шәхес һәм башкалар. Минем номинациям «Форпост». Бу мероприятиедә катнашканда мин бик күп тәҗрибә тупладым, бик күп яңа дуслар таптым. Һәм инде бу бәйрәмнән без җиңү көтәбез. Бүләкләү тантанасында махсус чакырылган кунаклар да бар иде. Алар бирешмәскә, яңа үрләр яуларга, бер урында тормаска, күзләрдә булган ышкынны сүндермәскә дип теләкләр теләделәр. Конкурс 4-нче тапкыр үткәрелә. Достижение года премиясы ул һәр ел без аны үткәрәбез. Безнең партнерлар белән, министрлар белән һәм дә инде безнең иң мөһим максат ул студентларга аларның үсешенә булышырга. Һәм дә инде монда һәрбер студент колледждан, техникумнан булса, ул үзен күрсәтә, үтә берничә этаплар, заочный, очный этаплар. Һәм дә инде бүген сәхнәдә без беләчәкбез кем иң көчле, нинди яктан һәм дә инде әйтәчәкләр исемнәрен. Бүләкләү тантанасы катнашучыларның хәтерендә тарихи вакыйга булып калыр дип ышанып калабыз. Динә Нәҗметдинова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.